Йөрәгем аргамагы, сәгать утлары санармы, гомерем алда тагы. Сәгать уы кушылганда, йөрәкләрдә кавыша, яңа елда бергә булыйк, йолдызлар шулай куша. Сәгать уы кушылганда, йөрәкләрдә кавыша, яңа елда бергә булыйк, йолдызлар шулай куша. Мөмкинме? Рейхана Рифкатовна, интернет аша кияу белән кәләш дип исемләнгән танышулар клубы ачсак ничегрәк булыр икән? Бу теге яучы шикелрәк булачакмы инде? Әйе, нигә? Үзебездә дә ирсез хатын-кызлар буа-буарлык иш. Ой, юк, бу сезгә кагыла дип уйлый күрмәгез. Менә шундыйрак булса, ничегрәк булыр икән? Рейхана Рифкатовна, сезнең яңа Сирина Сабитова килгән. Керсен. Ярый алайса мин чыгам, соңрак керсәм ярыймы? Керсен инде. Сәлам. Крейда, красавица.
Кофтам нишек? Прическам? Шәп. Менә үземне яратырга булдым әле. Спектаклем бүген юк. Өйгә кайтасым килми. Мин әйтәм, Райхана янына кирип чыгыйм әле, ул ни дияр? Кара, дустым, нәрсә булды сиңа? Үзеңә ошамагансың, төсең качкан. Нәрсә булсын миңа? Йоклый алмадым. Истәгеләр тагын төне буе бәйрәм итеп чыктылар. Миңа калса, истәгеләр монда ни при чем? Башка кемдер бирмәгән сиңа йокларга? Алай булса, бик әйбәт булыр иде дә. Башка кемдер? Юк шул. Хәзер. Алло? Сәлам. Мин Райхана янында. Ничек сыганда Грециялар? Кайттың? Кайчан? Шулаймы ни? Ярый, хәзер сөйләшербез дә шалтыратырбыз сиңа. Ул су кайткан Грециядан. Безне сагындым ди, үзебезнең кафега чакыра, әйдә. Бүләкләр дә алып кайттым ди. Юк, мин бармыйм. Бүген кәефем дә юк. Эшем дә бик күп. Журналын тапшырасы бар. Менә шул кәефең булмаганга барабыз да. Шунда кәефең дә ачылыр, әйдә. Сирине. Эшең бер кая да качмас, журналны синнән башка тапшырырлар. Бармасаң, ул суга сине бер дә сагынмаган дип әйтәчәк. Белеп тор. Әйдә. Туктат. Әйдә дим. Ашыкма, киенә. Kızlar, мен бит Грецияда bir grek bilen tanıştım. Bitti интересно. Кара, хатыны бармы, айрылганмы? Греклар шибәр инде ул. Хатыны юк, әллә кайчан үлгән. Балалары зур, үсеп биткәннәр аерым яшиләр. Мине дә бик яратты, бездә калды. Син нәрсә дидең соң? Нәрсә дип әйтим инде мин? Беренче очрашканда ук нәрсә дип әйтәсең? Чит илгә бит ул барып кайтканда гына рәхәт. Анда яши башласаң, акча кирәк. Аннан үзегез мине грек белән яшәвемне ничек итеп күз алдына китерәсез? Эй, кызлар, нинди генә булсалар да үзебезнең татарларга җитми инде. Дөресен генә әйткәндә, беренче очрашуда ук нәрсә дип әйтәсең? Ondan soң мондагыларыннан да менә гарык. Сөяркәләрең күп булгай шулай инде. Син монда 18 ел буе бер ир белән яшәп кара. Сирине нәрсә сөйләп утыра бит? Әйбәт булсалар, мин дә берсе белән генә яшәгән булыр. Синеке кебек әйбәт эләкмәде бит. Рейхана? Син безнең белән сөйләшәчәксеңме бүген, юкмы? Нәрсә булды сиңа? Сөйлә инде. Бәлки җиңелрәк булыр. Кызлар әйтеп торам бит инде, бер ни дә булмады. Бер ни дә булмагач, ни уйланып утырасың? Гашыйк булдың дисәм,
Уйланырга түгел, шатланырга кирәк монда. Гашык? Әле чынлап та гашык булдыңмы? Бар дөньясы яратудан тора. Мәхәббәтсез яшим ничек мин? Илче иткән идем җырларымны, кайтавазың гына ишетмим. Ник булмасын? Булды кайтавазлар. Яшен кебек телеп уздылар. Минем җырларымны гөлләр итеп, башкаларга илтеп суздылар. Әйтеп торам бит, кызлар, гашык булган. Гашык булдым исә ир-яңа шигырь туа. Әйдә. Ай, кызлар, аптыратмагыз инде. Мин просто бүген бер бик сәер төш күрдем. Төш? Әйдә, сөйлә, юрыйбыз. Юрый белгән кеше кебек утырма ичмасын сөйләп. Сәер дидем дә, сәер генә дә түгел ул. Куркыныч төштәге дә ул. Тауық төшенә тары керә инде ул. Борчылма, Райхана. Төшкә нәрсә генә керми инде ул. Шундый интересный бер ир мине яңа ел белән котларга килгән иде. Кит. Алайса син быел яңа елда кияүгә чыгачаксың? Сезнең юрауларга ышансам, һәр яңа елны кияүгә чыгам инде мин. Бәхетле булдыңмы диеп зинһарлап сорамагыз. Яңа елда яңа бәхет, сез миңа юрамагыз. Үзең бит берсен дә яныңа җибәрмисең. Кем белән генә таныштырмады үзеңне? Артистларыңны әйтәсең, кит инде. Ник? Нәрсә булган? Сиңа ярап булмас инде. Яхшыларын каян табасың булмагач. Хранми битсена. Пригласительный алып килдем премьерага. Менә премьерадан соң банкетка каласың. Анда инде депутаттан алып банкирга кадәр булачак. Әйе. Үзеңә сайлап алырсың. Хәзер бит театрга депутатлар белән банкирлар гына йөриләр. Юкны сөйләмәгез инде, кызлар. Алар бит инде күптән сайланган. Сайланмаганы булса, үзегезнең артистлардан тартмас әле. Әнә. Сайланмаганнары да калган икән әле. Kızlar, hayırlı gün. Sizin bilen tanışırga mümkün mü? Син җегетләр юк дисәң. Нәрсә дисез? Бер дә танышасы килеп тормый әле дибез. Siz ник алай дисез? Без сезгә бер нинди дә начарлык кылырга теләмибез бит. Ой, ханым, сезнең йөзегез миңа бик тә таныш. Мин сезне каяндыр беләм бугай, а? Беләсездер. Айныга чисегезгә төшерерсез. Олай каты сөйләшмә инде ул. Менә дөрес әйтәсез, ханым. Я кайда күрештек соң без сезнең белән, а? Уйлап карагыз, бәлки исегезгә төшәр. Тик. Налоговая инспекцияда эшлисез сез. Дөрес әйттемме? Әйтәм бит йөзегез бик тә таныш дип, а? Юк. Ул милициядә эшли. Шунда күргәнсездер. Күрәм, милицияга йомышыгыз бик еш төшә. Ай, усал икәнсез, а? Менә шуңа күрә үзегез генә утырасыз да инде. Барыгызны да ирләре ташлап киткәндер әле. Бәлкем, бөтенләй ир затын күрмәгәнсездер. Синең ишене күргәнче күрмәвең артыграк минемчә. Бар, урыныңа утыр. Бар. Лиля. Әйтәм бит, кем түссен мондыйларга? Сирина, тынычлан, син нәрсә? Син нәрсә мондый кешеләрнең театрга йөри дип уйлыйсыңмы? Ну җитте инде булды. Бик күңелле булды инде. Мондыйлар белән яшәгәнче
Yalğızın yaşayan müngül şarttık. Eydəkiz kızlar gitti gel. Haydar to'xta hele. Başım ağrıdı, biraz sağa sola bağlayayım. Buluşurga kerakmi mi? Ha? Buluşurga kerakmi mi deyim? Nişik buluşurga? Sumkangni ko'tarishirga deymiz. Alo! Militsiya!
Selam. Selamsız. Bildan qara, sizin iş ismində görmüyorsunuz mı? Mana xanımlarını yaxlayırız, alarını yaxlağı bizning izgi vuruşumuz. Rahmet. Rahmet. Rahmat. Sizni barısı da bile. Bir neçə şaqırt masqaydı. Özümüzlə xaritkan bulur idik. Siz nerse men şunday quruq temeliga qayır tinchlan almayım. Hazır kopma qiyağız, tuturğa to'g'ri kelashak. O'tiramiz. Zinhar g'afur etdingiz. Rahmat. Barısından da men g'ayibli. Shul qayır burchidim sizni. Ziyan yo'q. Nechisi dunyosi shu bo'lg'ach. Aytang sotib qo'ying. Men butunlay unutganman. Meni vitanda şoförüm kutib qoldi. Yo'q, rahmat. U meni hozir kelib oldi. Shulay aytib uzatib qo'yarga ruxsat etmaysizmi? Siz narsa meni orqada bo'layda shunday holga tushdingiz. Rahmatingiz shulmi? Nishlimsin. Batırlığınız turunda birer gazetaga Batır yigit bir xonimni xuliganlar qo'lidan qutqarib qoldi degan bir zo'r maqala yozib chiqarsam g'una endi. Maqala yozgancha balki ismingizni aytirsiz. Rayhona men. Rayhona Rifqatni. Motor isim. Amin Vildan. G'afur etdingiz. Alo Aydar. Men Moskva rayon militsiya bo'ligi yonida. Tezgina unda kelib jet. Kelgach barısını da anlatırman. G'afur etdingiz. Mening bilan tanishirga tilamaysiz, intalaysa. Tanıştık iş. Yaqindanroq. Yaqindanroq tanışırıq da. Gün şiirim. İyi dolu bağlarım var şu. Siznikidən naq şulaydır. Ana meni alırğa da kelib jetdiler. Sizge tağın barız şunda. Bek zo'r rahmat. Sağ bo'ling'iz. Sağ bo'ling'iz. Mendan alayğına qıtıla almazsınız. Daha varız biz sizinle. Яшьлегім арғамағы сағат ұтлары сонар ма ғұмырым алда тағы сағат қошылғанда еріклерді қауыша яңа жылда бірге болайық йылдызлар шулай құша сағат қошылғанда еріклерді қауыша яңа жылда бірге болайық yıldızlar şulay kuşar.
Kim var onda? Ey Xudayım. Reysa. İyilik Nasıl buldu? To'xta, narsa bo'ldi? Güzel. Marşı, seni bir şumas için bir de etkenim bulmadı. So'nggi vaqtda Mansur bir qatnasha boshladi. Bir so'z aytir hali yo'q. Ne kishasin deb aytgan edim, ko'zimga ko'rinmay chiqib ketdi, uyda qova boshladi. Bolalar qo'rqmasin deb chiqib ketdim endi. Konuşlan. Şişin Zeyda. Şişin. Yani şişin. Şişin, şişin. Kriyde bu. Yok bu. Şişin. Uzun. Zeyda'nız. Endi tanışlan. Жылама балалар yanında. Ey apam, yarayeli sen var. Sen bulmasan koya barırıydık. Kişiге söylesen başta haline kirgen bula. Onlar senin gıybetini söylep senden külüp yürü. Yarı tanışlan. Ey apam, sende şunday tыныш, rahat. Isırık yerine kelep turgan şu bir özün turgan ne jeydi. Bolalarını da üstüresin alalardan kim rahat kurgan. Olay demeyindi. Bik elbet bu serler eli. Senin içmezsen kortayan gününde karavşılarım olur. Şulay değil. Motorum diyor. Yeli isla. Sadıktan indi şiirler ürettiler. Yeli silep kürsetelim motorum. Sileyindi, ulan. Sileyindi. Nişi geldi yoğun derse silegen engeli? Soğuk babay. Yok bana soğuk babay. Biramanları bira. Eyde sil. Baba gibi gayan var ya şu sayanesinde zızı yapayım. Bizge takına buke. Şuna koma buke. Hop sabıp ki. Ey motorum benim. Yemendim. Yarı eyde kızır. Kullarınızı joğatırığız. Men şey hazırlayayım. Vildan. Kaş babay. Sen bir öyle durasın, bilip durasın. Men bir gayrimle bir kaşan da taşlamayacakım. Bilem. Mena senin taşlığın gerek de değil. Ник яңа елны мен ялгызым каршылыйм моны. Biz yigitler kızlar bilen babamın uramı bula baraydık. Şunda etini bir kız bilen gördüm. Ey hanım. Ne hayatsızını kuru vaktine de yürüştüm. Siz? Ne kızı? Siz bundan işlisiz. Tam, param, param. Tenge iştagine qaytdim. Kubeklerin oynaklatır, kasege şere.